деликатесне сез аласыз. Ул сары бәрәңге, шундый тәмле, бик тәмле, ярмалы, крахмаллы. И сакланышы да бик әйбәт аның. Аны майсыз, нисез коймаксыз да ашарга була. Фирдәүс апа бакчасында 9 төрле сорт бәрәңге үстерә. Кайберләре инде тикшерелгән, ышанычлы тәмле сортлар. Бер ишләрендә крахмал күп, алары бәрәңге буламыгы пешерү өчен яхшы. Икенчеләрен исә табада кыздырсаң тәмле. Кайбер сортлары әле тикшерү үтә. Ә менә бакчачының таләпләренә туры килмәгәннәре имтиханны үтә алмый, төшеп кала. Сакланышы буенча, менә әлеге сортлар бөтенсе әйбәт сакланышлы. Үткән елны утыртканым, каплинка дигән сорт. Менә ул бөтенләй базда чире бетте диярлек. Шуңа күрә аны быел теге калган өлешендә аны уже утыртмадым да. Бәрәңге игү белән күп еллар шөгыльләнә Фирдәүс апа. Бер ел икенчесен кабатламый. Димәк, икенче икмәкнең уңышы да елның ничек килүенә карап формалаша. Быел да бәрәңге өчен ел үзенчәлекле булган. Корт азаплады дип әйтергә мөмкин. Без эшкәртеп утыртканыйк. Но күрәсең нәрсә? Ағуы подделка булды. Шын теге фирменный түгел. Біз менә алдағы елларны бір эшкәрттек, менә бір нинди аннары соң азап күрмәдек. Бір кортта булмады. Булса да теге ашыйлар да и үлеп бетәләр. Ә быел менә без генә түгел, күп кеше эшкәртте шул препаратлар белән теге бүтән эшкәртмәс өчен дип. Но барыбер 4 тапкыр эшкәрткән кеше булды. Бәрәңгенең үсешенә килгәндә, быел аның чәчәк атуы озакка сузылган. Кайберләре һаман чәчәктә утыра әле. Ә менә үсемлек чәчәк атканда бар көчен шунда юнәлтә. Нәтиҗәдә тамырга, бәрәңгегә игътибары аз кала. Киләсе елга шундый эксперимент тагын эшләп карасым килә. Бәрәңгенең чәчәкләрен или өскә ниләрен, бутакларын сындырырга, өсләрен ие. Менә аны быел тырышкан, бәлки эшләп карармын дип, но нитмәдем. Бакчачы бәрәңгесен су сибеп үстерми, чыгышын үзегез күрәсез. Артык мактанырлык булмаса да үзебезгә җитә ди Фирдәүс апа. Иң уңышлысы галат сорты булган быел. Ә су сибеп үстергән авылдашларында икенче икмәкнең уңышы мулдан. Киләсе елга менә шушы күп чыгышлы сортларны, менә Тулеевский бар, деликатеслар, ниләрне тоже менә шулай якынрак утыртарга дип планлаштырам инде. Теге шланга сузыр өчен нигә? Теге башына утыртып булмый бакчаның нәрсәгә. Шуңа менә аннары әзрәк су сибеп карарбыз дип. Ә Екатерина Лысова базарда сату өчен уртача зурлыктагыларын алып килгән. Хәзер кыздырып ашарга дип сатып алучылар нәкъ менә шундыйын сорый икән. Гомумән әйткәндә, Екатерина ханымның бәрәңгесе уңган быел. Аның бу культура үстерүдә үз серләре. Раньше уродилась картошка, она была хорошей. Мин утыртасы бәрәңгене 2 ай алдан җылы урынга чыгарып куям. Ул шунда борын чыгара. Утыртканда һәрбер төпкә ширемә салып су сибәм. Булай эшләгәндә ул бик тиз тишелеп чыга. Җәй дәвамында су сибүне кирәк санамыйм. Гадәттә кеше бәрәңгенең үзенә ошаган сортын озак еллар дәвамында куллана. Әмма булай эшләгәндә бәрәңгенең сыйфаты бозыла. Шуңа күрә сортны ешрак алыштыруың яхшы. Ә менә Фирдәүс апа сорт яңарту өчен үзе башкара. Иске бәрәңгене яз көне баздан чыгармыйча, базда дымлы шартларда сакларга кирәк, караңгы булырга тиеш обязательно. Караңгы, идымлы, җылы. Шул вакытта анда үсеп чыга менә шундый вак бәрәңгеләр, менә булар атала инде шул бәрәңгенең клоны дип. То есть ул бүтән сыйфатларын, бәрәңгенең сыйфатларын үзенә ала. Һәм менә шул белән бу сортның сыйфатларын саклап калып була. Башка суллар да бар. Тик монысын Фирдәүс апа уңайлырак күрә. Гомумән, быел бар нәрсә дә уңды. Инде булмас дигән кавын белән карбызлар да өлгереп килә әнә. Инде булганны саклап, исән-сау үзебезгә кулланырга язсын дип кенә телисе кала.